Бүйік жеңүүгө багышланган бейрам чаралары 7 майда башлана. Бу күнү кечки саат 6-да энергетик мәдәният сарайы каршындагы майданнан жеңүү велосипедлар йөреше старт ала. 8 май күнү Искизей бистесинде тантаналы митинг узачак. Ул эртеңги унда Хайкел янында башлана. Бу күнү Зейнин энергия стадионунда спорт чаралары үткәрелә. Кечки саат 5-те Мәдәни фронт жеңүү акциясы булачак. Чараларның төп өлеше 9 майда үтәчәк. Саат 10-да жеңүү парады була. Ул Крупская урамыннан башланып, азатлык китерүче солдат Хайкел янына кадәр дәвам итә. Саат 11-дә тантаналы митинг башлана. 12 саатта без яшәячәкбез театральләштерелгән күренеш тәкъдим ителә. Көндезге саат 1 яртыдан башлап мәйданда күңел ачу чараларына старт бирелә. Шумгам кавер группасы энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре чыгышлары булыр дип көтелә. 19 саат 30 минутта татар эстрадасы йолдызлары Марат Галимов, Ясмин, Владимир Васильев үзләренең ямьле чыгышларын бүләк итәчәкләр. Җиңү бульварында интерактив мәйданчыклар эшләячәк. Барыгызны да бәйрәм чараларына көтеп калабыз.